Чарага килгән өлкәннәрне район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов сәламләде. Бәйрәм рухы өстәп, күңелләрне күтәреп җибәрү максатыннан катнашучылар күнегүләр дә ясап алдылар. Район ветераннар советы рәисе Рөстәм Шәрипов та бәйрәм уңаеннан оештырылган чаралардан бик канәгать икәнен әйтеп китте. Монда без җыелып, менә шулай итеп скандинавча йөреп, үзебезнең сәламәтлегебезне үстергә дип җыелдык инде. Ләкин менә кеше әз килә, нишләптер. Анда инде теге мәҗбүри түгел, аның таягы шундый булуда мәҗбүри түгел. Аны лыжа таягыннан да эшләргә була. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бәдретдинова эшнең план нигезендә алып барылуын ассызыклады. Безнең өлкәннәребез 10 мең адым тормышка дигән акциягә кушылып киттеләр. Менә бик матур гына җыелганнар иде. Табигать та бик уңай, кояшлы көн, матур көн, җылы көн. Акция кысаларында өлкәннәребез Скандинавия йөреше белән Пушкин урамы буйлап кояшлы ык ял паркына юл тоттылар. Үзләре теләгән кадәр саф һавада булып, аралашып, сөйләшеп, киләчәккә планнар корып, вакытларын файдалы һәм күңелле уздырып кайттылар. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.